Сәлем, минем пластилин мажаралар яратышы достым. Элемтәдә синең иптәшең Шаян пластилин. Миндә синең өчен кызыклы сорау бар. Тирә-юньгә күз салалы, син ни күрәсең? Әйе, бу җавап та бара. Ләкин синең тирәңдә иң мөһиме ул синең иң. Һәм без бүген нәкъ менә аны зур уңайлы, якты йорт әвәләячәкбез. Безгә түбәндәге төсләр кирәк булачак: ачык куе көрән, кызгылт сары һәм яшел. Һәм әлбәттә безгә һәр вакыттагыча пластик кискеч һәм очлогыч таякчык та ярдәм итәчәк. Кем теремдә тора? Иртә кич планнар кора. Әлегә беркемдә түгел. Чөнки без йортыбызны әвәләргә әле керешәбез генә. Беренче шитеп кулга ачык көрән пластилинны алабыз, аны учлар белән кысабыз һәм бармаклар ярдәмендә яссы түгәрәкне 5 почмаклы детальгә әйләндерәбез. Бу түбәле йорт. Шуңа детальның үсте очлы 3 почмак, ә асты квадрат булачак. Ә син йортны нинди материаллардан төзегәннәрен беләсеңме? Гадәттә йорт төзегәндә агач яки кирпич кулланалар. Әле тагын зур плитәләрдән биек күп фатирлы йортларда төзиләр. Аларда бик күп кеше яши һәм урын барысына да җитә. Безнең йортыбыз исә кечкенә, ләкин бик уңайлы һәм якты булачак. Ә син нинди йорт булуын теләр идең? Миңа да шундый кирәк, достым. Инде сыныбызның нигезе әзер, һәм мин аны сак кына кәгазь битенә беркетәм. Һәм кырыйларын тигезләп җибәрәм. Теләсә кайсы һава торышына каршы тора алсын өчен йорт тигез булырга тиеш. Менә шулай. Хәзер инде төзелешебезгә пластик кискеч кушыла, аның ярдәмендә чорма һәм йортның калган өлеше арасында шик үткәрәбез. Аннары горизонталь сызыклар сызабыз. Бу сызыклар түбәне яңгыр һәм кардан саклаучы агач такталарны гәүдәләндерә. Кискеч әле тагын бик тиз генә таш диварларда тергезә ала. Ничек итеп дисеңме? Безнең ярдәм белән инде. Моның өчен кискеч белән сыныбыз диварында горизонталь сызыкларсыз, аннары шул сызыклар арасында тигез ара калдырырлык итеп кыска вертикаль сызыклар үткәр. Кара, ике сызык берничек тә кисешмәскә тиеш. Бу дивар нык булсын өчен кирәк. Аны хәтта усал бүре дә өреп җимерә алмасын. Достым, бу нинди әкият икән, исеңә төштеме? Әйе, 3 шушка баласы әкияте. Ә кирпич рәтләрен ни белән ныгыталар икән? Дөрес җавап цементлы әрмә, нәкъ менә су, цемент һәм ком әрмәсе йортка ныклык бирә дә инде. Ай, без бит тәрәзә ясарга оныттык. Тизрәк кызгылт сары пластилинны ал, һәм аны 2 өлешкә бүл, бер кисәгеннән башта шарчык, соңрак ясы түгәрәгә вәлә. Аннары аңа тигез кырыйлар яса. Безнең менә шундый квадрат килеп чыга. Аны кирпич диварыбызга беркетәбез. Шуннан соң куе көрән төстәге пластилиннан бер кисәк алып, аннан озынча деталь әвәлибез. Аны горизонталь рәвештә кызгылт сары тәрәзәбез уртасына урнаштырабыз. Бу әйбер кыса дип атала, һәм ул пыяланы тотып тора. Кискеч ярдәмендә аның уртасын бераз тирәнәйт. Киләсе куе көрән төстәге озынча деталь беренчесенә перпендикуляр булырга һәм баярак ясаган чокыр аша үтәргә тиеш. Соңыннан бик озын һәм нәзик бау әвәле һәм тәрәзәне тулысынча кысалыйт. Әлеге озынча детальне кызгылт сары квадрат буенча беркетеп, очларын туташтыр. Бераз гына җитеп бетмәдеме? Алайса тагын бераз пластилин ал һәм бауны озынайт. Яки киресенчә артыгын өзеп ал. Иң мөһиме барда килеп чыгачагына ышан, достым. Соңыннан кискеч белән кыса чатларында сызыклар сызырга онытма. Менә шулай. Бик матур килеп чыгайымы, достым? Җитешәсезме? Менә шулай. Бармакларыбыз тиз эшли. Инде хәзер беркетәбез. Менә булды. Шын тәрәз. Әйеме, дусларым? Бик матур килеп чыкты. Инде куе көрән пластилин белән эшләвебезне дәвам итәбез. Кечерәк кисәк бүлеп ал, нәзик һәм озын бау әвәлә. Моны үзеңә ничек уңайлы шулай ясый аласың. Телисең икән уч, телисең икән бармаклар белән әвәлә. Ура, менә безнең шундый озын агач бурыс килеп чыкты. Ул чорма белән йорт диварын айырып торучы шик булачак. Менә шулай. Булды.
Минемчә, безнең сөйкемле чормабызга тәрәзә җитми. Аны куе көрән төстән ясыйбыз. Пластилиннан кечерәк кисәк булып алабыз да шарчык әвәлибез. Аннары аны бармак арасында кысабыз, кырыйларын тигезлибез. Минем арттан кабатла. Менә шулай. Тәрәзә әзер. Аны агач диварга беркетәбез. Сүз уңайыннан чормада күгәрченнәр һәм тычканнар яшәргә ярата. Анда хәтта шөпшәләр дә булырга мөмкин. Безнең иркен йортыбызда барысына да урын җитәчәк. Ә хәзер калган куе көрән пластилинны алабыз да, аңардан калын озынча деталь ясыйбыз. Бу түбәбезне табигать көйсезләнгәндә саклап торачак. Аны кайвакыт чирәп белән ябалар. Металл өстлектәрдә еш очрый. Иң мөһиме, материал су сеңдермәскә һәм аны үткәрмәскә тиеш. Килеп чыккан озынча детальне урта өлешеннән бүгәбез һәм түбәгә утыртып куябыз. Аның калын булуы зур әһәмияткә ия, чөнки булай ул әкиятләрдә очраучы йортка күбрәк охшаячак. Хәзер пластик кискечне чакырабыз, ул һәр пластилин төзүченең алыштыргысыз ярдәмчесе. Аның белән чорма һәм дивар арасындагы бороста шулай ук түбәдә сызыклар сызабыз. Афәрин. Ничек уйлыйсың? Безнең йортта җылы булыр микән? Әлбәттә. Салкын көнне мишкә ягып җибәрсәк, аның төтене кая китәр икән? Булай булмый. Ашыгыч рәвештә морж җәвәлләргә кирәк. Моның өчен кызгылт сары пластилинны алабыз, аны 2 шарчыкка бүләбез. Беренче шарчыктан озынча туры почмаклык әвәлибез. Яклары тигез, ә почмаклары туры булсын. Кирпечкә охшаган, әйеме? Икенче шарчыкны трапеция формасына кертәбез. Бу бер ягы авыш туры почмаклык. Кара, минем нинди матур трапеция килеп чыга. Детальләр инде әзер, морҗаны гына җыясы калды. Трапецияны авыш ягы белән түбәгә беркетәбез, ә башына эшләпә кидергән кебек туры почмаклык детальне утыртабыз. Ничек матур. Хәзер инде шәп морҗабызга кирпечләр ясарга кирәк. Кискеч белән үткенече белән башта горизонталь, аннары үзең теләгән тәртиптә вертикаль сызыкларсыз. Очлы агач таякчык белән чормадагы тәрәзәнең уртасына да тишек ясыйбыз. Йортыбызны тагын нәрсә сөйкемле итәр икән? Минемчә, бу тәрәзә астындагы яшеллек. Шәп фикер, әйеме? Моның өчен яшел пластилин ал, алардан 3 яшел кишер әвәлә һәм диварның иң аскы өлешенә беркет. Менә шулай. Бик матур килеп чыкты. Син чыннан да чын сынчы. Хуш-хуш, дустым.